Ул шундый кызыклы, 3 төрле иттереп бүленгән. Аның кергән менә башы чуаш очы дип атала, түбән очы казак очы дип атала. Бу якка тармактан алып менеп китә торган өлеше бар. Ул очы аның Вьетнам очы дип атала. 150 елдан артык тарихы булган менә шушы чиркәү тора без анда беренче тапкыр мәктәпкә, әле безнең Шырдада беренче класска шушы чиркәүгә барган. Аннан соң менә бу таш 2 катлы мәктәп. Хәзер инде монда төрле оешмалар, шулай ук авыл җирлегедә идарәсе дә урнашкан. Менә 2024 ел ул авыл эчендә, минем эчендә ниндидер үзенә бер яңадан бер-беребез белән җипләр белән тоташу, тамырлар белән тоташу елы булды дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Авыл тарихына, Керәшен этнографиясе колоритына бәйле әсәремне, романның беренче китабын язып тәмамладым. Һәм нәкъ менә шул вакытта авылдашлар зурдан күп өмәләр ясап, музеебызны, мәктәптәге истәлекле урыннарыбызны һәм чиркәүне чистартабыз диеп, менә шушы өмәләргә җыелып йөри башлаган. Авыл җирлегендә яшәү өчен бөтен шартларны тудыруга безнең бердәмлек җипләре, туганлык җипләре өзелмәгән. Алар менә безнең авылдашлар читтә яшәсәләр дә, алар безнең күңелләр белән бездә. Елга якын бер тапкырда кешегә ачылмаган музейга без быел җан өрдек. Хәзерге вакытта без шушы музейдагы экспонатларны яңарту өстендә эшлибез. Бу материаллар барысы да үзебезнең авыл кешеләреннән җыелган материаллар. Май язу яйламасы мен әле хәтерләгән кичкенә вакытта безнең өйләрдә дә бар иде. Бактым исә, менә шул теккәнне без битне кул белән теккәннәр, менә шуңа беркетеп, узын иттереп тегеп барганнар. Сар бакчасы юга калмасы, Керәшеннәр алтын. Кешеләр әйнә нардан беткәннән соң 18 көнне бөтен йортларга каш сызыла. Янәсе шайтаннар калмасыннар бу йортларда, бу каралык тирәләрендә. Бу йөзек салуны элегрәк, менә жаңа икенче жаңа жыл каршылар алдыннан 13 көнне сәгать 9-ларда җегет анасы, атасы исән булган җегет белән кыз суга төшеп, алар суга төшкән чакта чәнче бармакларына чиләкне элеп, сөйләшми төшеп, су белән төшеп җиткәчтән Бәки хырына баргаштан, әйбәтләп 4 ягына да каш кылалар. Ди вакытта киленнәр битне шу бирнә сандыгына күлмәкләрен, җаулыкларын, алякышларын, барлык булган әйберләрен шуңа салып килгән. Без шушы әйберләрне саклап, менә иң беренче, менә сезгә күрсәтим әле, менә шушы күлмәк. Җир башы юктала, без гөрләшәйек, безнең татулыкны. Менә шул иконаларны куеп, анда киләү иткәннәр, агар башырганнар. Менә без бәйрәмнәрдә шушы тәрә алдына лампадка куеп, лампадка булмаса инде шәркәгә шәм утыртып, шәмнәр ягабыз. Бүгенге көндә без үзебезнең традицияларыбызны, гореф-гадәтләребезне саклап, үзебезнең киләчәк буынга, балаларыбызга тапшырасыбыз килә, аларны өйрәтәсебез килә. Менә җырларыбызны онытмаска шушы эш үстендә без районда эш алып барабыз.